Güneş boyunda sayri garmonsuzları Eyinge yıklasan da uyatar basızları Bezinin kuşu avulda garmon özgen çağında Oynap gülüp şavla beyik şulay bilsin tağında Biz idik, biz uniki kız idik Sinde yedikler yanında biz şayan yıldız idik Dert var idi ki uğranlar tar idi Ut kebek yigitlerge şiber kızlar par idi Dert var idi ki uğranlar tar idi Ut kebek yigitlerge şiber kızlar par idi İsenmisiz? Selam Ramil. Selam Ruslan. Aytım bit мен сиңа концертыңны оештырам дип. Әнә хәтта ТНВ-да төшерә. Всё, рәхмәт, бар утыр. Слушай, бітті дәмені? Син бер генә җыр бар бит. Давай. Бар давай жюрига. Алкышлар Рамил Закира. Хәерле кич, тамашачы, хәерле кич, телевизор караучылар, хәерле кич барчагызга да сәлам. Бүген кубок өчен ярышалар. Мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз җыелма командасы Проф Камил. Казанның 27-нче гимназия укучылары Теге Ни командасы. Алексеевск районыннан Тигин Хаус командасы. Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Дилус улы командасы. Тукай районы Ишкирәк авыл җирлегеннән Текә кызлар командасы. Һәм Шаулы шәһәренең 4-нче мәктәп укучылары авыл малайлары һәм кызы. Зур фестивальдан соң 6 команданың 5-се генә киләсе этапка күчәчәк. Кем бүген жюрида? Әйдәгез олар белән дә танышып китик. Пародист, юморист, җырчы, алып баручы, автор, башкаручы Әбри Хәбриев. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Линария Мөслимова. Әйдә шәһәр тапшыруның төп җырын башкаручы, күптән түгел генә стендапта чыгыш ясый башлаган егет Рамил Закира. Татар юморының иң хуар жюри әгъзасы, Тәртип радиосы баш продюсеры Айваз Садыра. Татарстан Республикасының атказанган артисты, біздің яраткан жюри әгъзасы Жәвид Шакира. Жәвид әбі келгенде барысы да бейін бұдай. Тағын бір яңалық бар. Яңалық ол әлбәттә күргәнегездер. Сезнең алдыгызда гадәттәге шәкел сез 2 смайл гына күргән идегез, име? Ул моңсу смайл һәм елмая торган смайл бар иде. Бүгенге көннән, бүгенге уеннан, бу сезоннан 3 смайл хәзер сезнең алдыгызда. Менә Әбри дөрес күтәрдең. Моңсу смайл, елмая торган смайл һәм көлә торган смайл. Жюри әзер, зал әзер дип уйлыйм. Командалар әзер. Димәк, башласак та була, ләкин гадәттәгечә ул сүзләрне мин әйтәм. Командалар, без булдырабыз. Рәхмәт, әйдәгез. Командаларны әзерләнергә сәхнә артына озатабыз. Бу вакытта гадәттәгечә мин рәхмәтләремне әйтәм Әйдә Шаяр Татар лигасының оештыручыларына. Беренчедән, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Кыюра, алкышлыйбыз. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Һәм яңа
Асыр телерадио компаниясы. Уйынны башлап жиберсәк тә була. Беренче булып чыгышны ясый мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз җыелма командасы Проф Кәмит. Минем янымда Проф Кәмит командасы. Исәнмесез? Исәнмесез? Карагыз әле, сез инде 2нче сезон уйныйсыз. Сез инде тәҗрибәле команда дип саналасыз. Калган командаларга нинди теләкләрегез булыр? Уңышлар. Киләсе сезонда. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне белдерәсебез килә Татарстан Республикасы мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз оешмасы җитәкчесе Альбина Фәрит кызына һәм инде районыбыз мәдәният бүлеге җитәкчеләренә. Ну, нәрсә, әйдәгез, кыздырыгыз. Рәхмәт! Басурдыңа собака. Ауыр инде принцесса болуы. Тартып та булмый. Тәмәке? Сезгә дивана. Сәлам! Былтыр әйдә шаярт халыклар дуслыгы йортында узды. Быел Дербышкада. Сез сизәсез маның кая тәгәрәвен? Әйе, биек тауға. Яба үзеңіз собака. Менә минем бер сорау бар. Бик таудан Казанга килгәндә, юл кырыенда кызлар басып тора. Нигә микән ул? Ул бит ЮХИДИ хезмәткәрләренең яңа разработкасы. Шофер тизлеген киметсен өчен. Син киметтеңме? Әйе, әле ярты сәгать туктап та тордым. Ой, миңа әйдә шаярт быел күбрәк ошый, чөнки ул дингә басты. Ничек инде? Соң, керәшеннәр уйнамый. Халә. Дуслар, без бит төрле районнардан җыелган команда. Без кем өчен уйныйбыз соң? Ничек инде кем өчен? Проф. Профсоюз булгач, дуслар, әлбәттә бүләкләр дә була. Әйдәгез бүләкләрне алып чыгабыз, тарата башлыйбыз. Туктагыз. Башта кубокны бирсеннәр. Аннары чамаларбыз. Айге, синең бер бутон ничә кило ул? 80. Кичә үгез суйган идем. Бер буты 70 кило булды. Син нәрсә ашыйсың? Нишләп безнең Илназның бер сүзе дә юк? Унарда бүтән нагрузка биленә. Дуслар, Проф Кәмит командасы үз хаталарында төзәтеп яши. Ойбас, хәтерлисезме? Үткән сезонда финалда сез булай дигән идегез. Менә соңгы номерга кадәр дөресен әйткәндә мин дә нишекләнеп утырган идем. Мин инде әзер идем күтәрергә сезгә моңсу смайликны. Шуның өчен без сразу соңгы номерны куярга уйладык. Белгәнегезчә, күп кенә спортсменнарны безнең ярышларга кертмиләр. Әмма дә ләкин Татарстан гончыгы барыбер гонкага әзерләнә. Доктор, моңа сез генә ярдәм итә аласыз. Ул инде менә бер ай шулай газават итеп утыра. Резинны алмаштырыгыз. Ябалады инде шулай кәлүшне итеккә алыштыртып. Үзе булмаганда әйтим әле. Нәрсә куркабыз без ул Айгөлдән? Син нәрсә, кара ул нинди мощный. Һәм көчле. Көчле.
Таза ул, таза. Айгүл таза. Айгүл таза. Айгүл таза. Нотаға дөреслекмәдең, собака. Айгүл, сен шундый тәҗрибәле актер. Безгә бу уенны ничек җиңәргә? Бар инде аның беспроигрышный варианты. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Без бу сезонда соңгы фестивальне уйныйбыз. Ничек инде соңгы? Безнең бит алда әле сезон бар. Чөнки бу сезонда кубок Дәрәбез кулларны ныграк алкышлыйбыз, чөнки без профкәмин сезонны башлыйбыз. Мулладан сорады, фатихасын алдык, һәм иң авыр юлга без инде кузгалдык. Сезнең каршыгызда проф комит командасы. Рәхмәт. Хочу тебе остаться, ведь ты же так красиво в свои 18. Кәми! Смайлар күтәрергә кирәк хәзер. Алар әлбәттә инде хәзер 3 смайл. Ого. Нык иттереп көлә. Нык иттереп көлә. Елмая. Әбри, Линария нык иттереп көлә. Елмая Айваз, Елмая Җәвит абый һәм Елмая Рамил. Беренче чыгыш ясау һәр вакытта да җаваплы, дулкынландыргыч. Шуңа күрә дә сезгә мин уңышлар телим. Киләсе чыгышларыгыз тагын да яхшы булыр дип дигән өметтә калам. Шуңа күрә уңышлар, шуңа күрә мин менә сезгә шушындай смайлы күтәрдем. Әлегә. Үткән сезонда алар барысы да шатланыр иде, име? Барысы да елмая торган смайлар күтәрде бит. Мин шуңа игътибар иттем, әйме? Команда үзенең отбивкасын, музыкаль бизәлешен дә үзгәрткән. Килеп чыгуга алар казак музыкасын уйнадылар, җырладылар, баймы? Казакстанныкы идеме ул? Казакныкы. Күрәсең, сентябрь азагында ярты Татарстан егете Казакстанга барып кайткачтан, булар безнең аудиториягә эштәргә булганнар. Рәхмәт. Рәхмәт профкомит, узатабыз сезне. Киләсе команда әзерләнә. Мин партнерларга рәхмәт укыйм. Партнерлар, Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Топкырлар оешмасы, аларга зур рәхмәт. Шулай ук рәхмәт Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Киләсе төркем Казанның 27-нче гимназиясеннән теге ни командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда Казанның 27-нче гимназиясеннән килгән теге ни командасы. Сәлам, ничек кәефләрегез? Шәп, Аллага шөкер. Карагыз әле, сез зур фестивальгә ничек эләктегез? Ой, бу бик авыр сорау инде. Баштан менә уң кулны суздык, ишекне ачтык, уң аякны суздык һәм кирдек. Бик оригиналь команда икәнсез. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне 27-нче гимназия директоры Хуснуддинова Люция Хадиевнага һәм безнең тамашачыларга белдерәбез. Ну, әйдәгез, тамашачы сезне инде көтә. Киттек! Сәлам, мин Рүзәл Султан, минем янда шәп кызлар. Алар минем янда булса кирәкми охранникта. Килдек без сезгә, шатмы сез безгә. Бүген уенда җиңсәк, зурилар без сезне. Сәлам! Сәлам Шибәркәй. Сиңа да сәлам Шибәркәй. О, сәлам Шибәркәй. Рүзәл, син кемгә сәлам бирәсен, алар сиңа карамыйлар да. Кеше сиңа таш белән атса да, син аларга аш белән ат. Ниһаят, фестиваль. Так, кызлар, нинди яңалыклар? Мин хәзер Бауманда флейтада уйныйм. Карале,
Неге айса, сен кеше туристтан 5000 сум ақша таладың олай? Чөнки кукушка 5 тиенлек җыр түгел. Сен нәрсә? Сез беләсезме, Татарстанда беренче татар навигаторны чыгардылар, һәм анда минем тавышымны яздырдылар. Коралы, менә мәсәлән, безнең 20-нче гимназияга ничек барып җитәргә ул? Хәзер. Бүтән кешедән сорадым әле. Так, кызлар. Миниатюраларга күчәбезме? Бездә миниатюрныйлар юк, бездә бары да мощныйлар. Китер! Күз алдыгызга китерегез, геометрия дәресе. Балалар, бүген бездә контрольный әзерләндегезме? Апа, карагыз миңа туганнар Индиядән нәрсә алып кайтканнар. Нәрсә бу? Алып куй. Анеле, алып куй дидем. Әйттем ич, бүтән кубырларга да эшли бу дип. Күз алдыгызга китерегез, авылда беренче пощечина ярышы. Әбей, җитте инде. Әйттем мин сезгә өйгә чебеннәрне кертмәгез дип. Гасырда Бремен музыкантлары. Хәзер концертларга йөри безнең яшьләр, Пушкин картасы булса безнең группа яшьләр. Без Бремен музыкантлары, без бушка концертлар куябыз. Конечно, бушка, залда беркем дә юк ич. Зато безне кафеда ашаталар. Анели, син акча түләсәң, әлбәттә ашаталар инде аны. Всё, тойдым мин, китәм сездән. Мен сольный карьера ясыйм. Минем хәтта хит булачак җырым да бар. Аллергиклар җыры. Сиреннәрне күрдем, тыным бетте, яттым, үлдем. Рүзәл. Рүзәл, китмә инде. Мин аңладым, безгә нишләргә кирәк. Безгә әйдә шаяртта уйнарга кирәк. Менә шулай безнең КВН командасы барлыкка килде. Сезнең белән теге ни? Сезнең белән теге ни иде? Рәхмәт. Ел буе кеше көлдереп, күп дәрес төшеп калды. Ләкин аңа карамастан, безне директор мактады. Теге ни бүген сәгъдәт, сезнең өчен генә. Тамашачыларга рәхмәт, әйтәсебез килә. Алкышлар, тегени командасы. Менә бит. Бор яктан да килгән команда. Җырлыйлар, уйныйлар коралларда. Юм,
юмор белән дә бәйле. Мәзәкләре дә бар, име? Молодцы бит. Әйдәгез укышты базарны. Мәктәп укучылары бит алар. Гафу итегез, гимназия укучылары. Так, әйдәгез күчәбез смайларга. Кем нишли, кем елмая. Минемчә бу уеннан соң, име? Моңсу смайл гомумән китә. Китәчәкме? Елмая Айваз, елмая Җавит абый, елмая Әбри, көлә, шул сүзнең кертәбез әйдәгез, көлә Линария һәм елмая Рамил. Безнең авылда, гомумән безнең генә түгел, барлык авылда яздырып алу дигән күренеш бар иде кибеттә, име? Керәсең яздырып аласың, аннан соң хезмәткә биргәннән соң барып түлисең. Бурыч дәфтәре дисең. Бурыч дәфтәре. Барысында да бар. Минем ишракта менә бу смайликны мин яздырып бирдем дип аңларга була. Чөнки хәзер объектив фикерли башласам, бәлки ул күбрәк тартым иде минем елмамый торган смайликка. Әмма ләкин мин командада күрәм потенциал. Бу бит әле безнең сезон башы, командаларны сайлап алу гына. Кызлар, егетләр гомумән уңганнар, җырлыйлар, Руслан әйтмешли, гитарада, скрипкада, флейтага кадәр чыкты бүген. Хәтта флейта түгел, бу флейта блок флейта ди әбрейте. Шуңа күрә менә сездәге инструментларны һәм гомумән менә бу сәләтләрен, талантларны кулланып, юморны тагын киң кырлы итеп була дип саныйм мин. Һәм шуны сезгә киңәш итмим, шуны күрәсем килә дип әйтәсем килә алдагы уеннарда. Бик зур рәхмәт. Мин Айвазны беләм, бу киңәш. Мин дә бер-ике сүз әйтим. Мин музыкаль командаларны гомумән алганда КВН дөньясында булган музыкаль командаларны яратам. Музыка белән юморның бергә үрелеп баруы, ул һәрвакыт кызык, ул һәрвакыт тыңлана торган, һәрвакыт кабул ителә торган күренеш. Шуңа күрә сезгә уңышлар гына телисем килә. Әйткән Айвазда әйтте, менә берничә уен коралы чыкты. Ну, менә шушы асыл гитара тоткан егетне күбрәк кинофильмнарда төшерсәгез дә була. Чөнки актерларның күбесе 82 аккорд алышканда, менә гитарада шушылай гына торалар, гитара уйный да уйный. Ана кадәр нәкъ шулай булды. Бик зур рәхмәт, уңышлар теләп калам сезгә. Шәп булды, илмайлы булды. Рәхмәт. Ярый, дәвам итәбез. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт Тегени командасына. Мәгълүмати ярдәм, тәртип, татар мәдәниятен, сәнгатен, тарихын һәм аның кыйммәтләрен саклауны максат итеп куйган уникаль контентлы халык радиосы. Алтын хитлар, кабатланмас моңнар, классик әсәрләр һәм сыйфатлы заманча музыка. Бу барысы да Тәртип радиосы. Рәхмәт. Уеныбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә Алексеевск районыннан Тиган Хаус командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда Алексеевск районынан килгән Тиган Хаус командасы тора. Ничек кәефләрегез? Яхшы. Карагыз әле. Әйдә шаяр тарихында Алексеевстан килгән командалар фестивальдә уйнап, сезонга үтә алмый иделәр. Сез ничек уйлыйсыз? Үтә аласызмы? Хоть бы. Ярый, мин дә сезгә уңышлар телим. Кемгә рәхмәтне әйтәсез? Рәхмәтләребезне районның башлыгы Демидов Сергей Анатольевичка һәм безнең барлык тамашачыларыбызга тапшырабыз. Уңышлар? Рәхмәт. Хәерле кич, Казан! Азат, нәрсә кылакка кычкырасың син? Тамашачы бу якта. Нигә алай дисең? Безгә бит районны яхшы яктан гына күрсәтергә куштылар. Ә безнең район яннан караганда гына шәп. Әгәр дә җентекләп карасаң, вообще көлке. Шуңа күрә без монда хәерле кич, Казан! Сезнең каршыгызда Тиган Хаус командасы. Дуслар, бүгенге уенда без точно җиңәчәкбез. Азат, нигә алай дисең әле син? Беренчедән, мин бүген сәхнәгә аягым белән атлап чыктым. Ну и нәрсә аңлата инде ул син сәхнәгә аягым белән чыгып басым ди. Как минимум, минем аягым бар дигәнне аңлата. Безне бит монда шундый принцип белән җибәрделәр. Аягың бар, кулың бар, әйдә шаяр. Дуслар, без әйдә шаяртта беренче тапкыр әйдәгез әле танышып китик. Карагыз әле, бу безне шутар микән? Бу безнең Дилшат. Юк инде, җитәр. Ә бу безнең Дилшат.
Илшат! Достар, мен күрәзәчіге барып қойттым. Ол бізге, жоқ, миңа, сіз исен сау барып қойтасыз дейді. Яқшы! Тоқталі, жеңе біз дейдімізсің. Нәрсе дегенде шоу ұныттым. Бұл менің подружкаларым Илсине һәм Зиле. Зиле, нексіз шулай елмаясыңсың? Минем егетім стоматологияда эшлейді. Қара уқы. Яқшы! Азат, күпме сөйләргә була инде. Сөйлейсін, бізге де сөйләргә бирәле. Аня, лучше біздің Дилшат сөйләсін. Яқшы, Дилшат та сөйләді. Бұл біздің Азат. Югенде олай түгел. Бұл біздің Азат. Сіздің қаршығызда сіздің Азат егігіз. Азат, күпме лыбырларға була инде. Лыбыр дейсін, парчеп кит. Ярар, мен сіз бір нәрсе қойып қарағыз инде. Достар, көз алдына кетерегіз. Нетігіз, мен бісізге күмача оламын. Достар, көз алдына кетерегіз. Волшебник изумрудного Алло! Мұнда әйді шаяр көрілі прям. Мен сіңа аннары зван жетірмін. Пока! Азат, көпме күмаучаларға була инде. Парчеп кит. Достар, көз алдына кетерегіз. Волшебник изумрудного города татарча версиясында. Әмин сіздің түркімден. Біздің түркімде арыслан бар инде. Әмин дек арыслан түгел. Мен арысланиха. Азат, біз сені таныдық. Бар аятыңда басалі, Yaxşı bolar idi. Əmin biləm biz qoya barabız. Biz barabız kiləsi etapqa. Dostlar, bizning rayon o'zining ko'piri bilan danliqli. Ул Tatarstanda eng uzun deb sanala. Siz bilasizmi, niye uchun u shunday uzun? Чтобы bizga keluvchilarning ularga vaqti bo'lsa uchun. Belki kiri buralargadır. Sizning qarshingizda Alexey Stantigin House komandasi edi. Rahmat! Menimcha Big Shep debut Tigin House olqishlar. Hozir endi qaraymiz. Juri Ismaillar ko'tarib, alla birinchi topqir. 5 kulaytirgan Smile. Afarin
Тигін Хаус, әфәрин жюри ағзалары, әфәрин жонатарлар. Рамин. Шына да меңа шуның хәтлі ұшады сіздің шығышыңыз. Азатик, ты лучший. Супер. Әбри. Мені қара. Миңа стандарт булмаган юмор ошый. Минем яраткан командаларым бар. Кефир, Барцы, име. Мені шундай командалар кебек вообще офигенный команда ичбо. Мені аларның азатиклары это вообще нечто. Понимаете? И командаларның да исемнері шундай матур. Тигін Хаус деп аталады. Саф татарча исем. Вообще. Оңышлар сізге жеме. Сен аның тарихын білесің мүсің ол команда исімін? Мен анысы пофиг, керек түгел. Самый главный қызық. Молодец. Дұрыс. Айбас. Аласың Мишерні, аласың Александр Гудковны, бетана мешалка ұшасың, әйлендіресің да келіп шыға Азатик. Харизма бар, старт бик әйбәт. Сізге қазір енді егітлер қызлар шушы алған дәртіні юғалтмасқа керек. Тырышып, ішләгіз деген тілекте қалам. Рәхмәт Тигін Хаус. Ұзатабыз сәхне артына. Келесі команда. Қазан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара бағаланышлары институты Дилус улы командасы. Қаршы алыңыз. Минем янымда Татфактан монокоманда Дилус улы. Сәлем Дилус улы. Сәлем. Қаралі, неге сен бір өзің шығыш ясысың? Міне шығышны қарағыз, шында бүтін жауаплар шында болашақ. Ах, сен интригант. Яры, рәхмәтіңді кімге айтасың? Рәхмәтімні филология һәм мәдәният ара бағланышлар институты директоры Жәмәлдинов Радиф Рифкат улына білдіресім келе. Һәм минем әниме мені тапқан үшін. Рәхмәт бек зор әни, шундай команда тудырдың. Яры, әйді, күлдірт бізні сәхнеде. Әйді, кеттік. Малай, там бір тапқыр тәмәкі тартқаныңны көрсем, әнеңе әйтем. Шықын әлі бар, меңа бетінде 25-е. Алма, шеше кеттірілі. Барамза исемісіз, менің есімім Дилияр, һәм мен Татфакта. Алма, шеше кеттірілі. Мен бір өзім шығыш ясым, дүрсін әйткенде менің команда бар еді. Ләкин Дирбышкида шығыш ясыйбыз дегеш, барысы тойдылар. Мен 100% татарин, һәм менің ген-тест. Нәрсе? 1% ұят? Міне сіңа мә. Әмеңе әнем әткен еді. Дилияр улым, сенде бір томшы ұят та yok деп. Міне ол. Томшы ұят! Акбарс хоккей командасы. Міне сіңа мә, менің командада Акбарс хоккей командасы сыман. Мұнда да бір гіне кіші ойнай. Қарағыз, Акбарс нәрсе рекламировать ете. Платежная система ИР! Хаттаның лозунғы да бар. Платежная система ИР. Ақша сал әлі дамир. Сіз мені монтаж жасай деп қойып біле аласыз. Ләкин шаярт өзі монтаж жасай. Һәм менің эфирге кірмеген өліш бар. Міне. Минем янымда фестивалебезнең иң өлкән командасы. Гомумән, әйдә Шаярның иң өлкән командасы, Зәй әбиләре командасы. Ничек хәлләрегез? Зәй әбисе. Әй, Шаярым, бұл әлбәттә монтаж. Мен аның үземнең яңа телефонда ясадым. iPhone 16. Кстати, Татарстанда ясыйлар. Менә Линария, сіз телефоныңызны чехолда йөртәсез. Миңа чехолда кирәк. Мен күрәсезме, язылган. Алла сакласын. Хәтта аның минуслары да бар. Ул ураза вакытында кояш байыгач кына заряжаться ителә. Карагыз инде приколюха. Сәлам Сири, татмактан нәрсә ашап була? Тәтәкле тәйниктен тәй белән пицца. Блин, Мишар порошевкасы эләккән. Мында шундай жылы томашачы, мин үземне мунчадагы сыман хис итәм. Кай әле? Күз генә тимәсен. Әйбәт китте, башлайбыз. Алма шешә киттерле, башкаларга күздә салмыйм.
Меңа бір өзіме шығыш ясарға ауыр болар. Рамил абай, ярымы сізні шақырса? Әйдәгіз, сіз шыға-шыға жырлай барыңыз. Әйдә, Рамил Закиров. Бізді тынмас жүрек тепкенін әркім біле, жаның бейі туқтама дие. Рамил, мәгіз шешеклер, ато сізні эстрада артистларын шешек бірмеше жырлаудан туқтатып болмай. Ой, қойындыр томшы тама. Рамил абай, сіз терлеп кеткенсіз бұғай, мәгіз көлеулық. Мен қазір шүгір сөйлейм. Хәм сіз шуны көрсәтірге тиіш болашақсыз. Ғабдулла Тукай Шурәлі. Нәк Қазан артында бардыр бір ауыл, қырлай дилер. Жырлағанда ки үшін тауықлары жырлай дилер. Так, Рамил, міне қазір тауықсыман қышқырға керек болар, жырларға керек ме, емі? Рамил, мен дейттім, жырларға керек ме дейді? Devam etemiz. Bir huzur, retret durak asker gibi, şırşı, narat. Нәрсе, Рамил, ағашыны көрсәтірге ауыр ма? Әбіз ол шыршы наратны сіздің артистларының клип сайын көрәбіз. Шул турда азғына 5-6 сөз сөйлейм әлі. Жәует абай, мұнда сіздің шығышығыз еді, ләкин сізге сөз берсек 5-6 сөзден гіне болмас. Балтасы қолда, егіт іштен біраз тұқтап тұра, тұқта, шу, емсіз тауышылы әлі нәрсе қышқыра. Рамил, мұнда да жырларға керек түгіл. Рахмет, давам етеміз. Бек ұзақ тұрғаш қарашып, көзні көзге нықтырып, үндәші Рамил Закиров. Сенден меңа не керек? Бір не де керек ме, Рамил? Міне қазір жырлай башылағыз енді. Кеттігіз стендаптан, не керек ол сізге? Рахмет. Рамил Закиров. Бұл мен бұл татар артистларынан өзім давам етем. Көз алдыңызға кетіріңіз. Рүстем Нұрғалиевич Миниханов бүтін Татарстанның президенті түгел. Нәрсе, көз алдыңызға кетірдіңіз ме? Ұятсызлар. Менің бар аудиоблог. Рамил Закиров саунадан қайтқан, һәм шунда нәрсе болғанларын дусларына сөйлей. Нияз Жалелов авиастрой районында гулять етіп бері. Яшисілер келе, яшисілер. Көз алдыңызға кетіріңіз, попны шіркеуден қуғанлар. Соңғы қаңғыра ошынлама. Алма бірлі, алма шешек еттірлі. Башқаларға күзде салмын сені көргеннің бірілі. Сіз татар артистлары шырнапта бек қызықлы, қатта сіздің клипларға любой кейіні қойып бұла. Міне оригинал. Даже... Hatta Bulgar радиосының рекламасын қойып бұла. Предприятие «Дан Бетон Плюс» приглашает на работу формовщиков железобетонных изделий. Всем работникам предоставляются социальные гарантии и обеспечена стабильная заработная. Кино түшірірге де мүмкін, міне! Hatta казино рекламирует етсем, бір кімді айыру сезмес. Поднял бабла, стали другими дела, стали считаться со мной, знают, кто теперь я. Алма шешек еттірлі, башқаларға күзде салмын сені көргеннің бірілі. Сіздің алдыңызда татвак егіті еді. Инглиз тілінде еткенде татвакинмен, рахмет. Алма шешек еттірлі, башқаларға күзде салмын. Тилусула! Эр қалмағашлары, сайры сандылашлары. Барысы да көремін, оңлатырға да керек түгіл. Бәлкін сіз оңлатырсыз, бірнеше сөз әйтірсіз. Дилус ұлына
Дөресен әйткәндә, бу гомумән менә безнең татар КВН Әйдәшгаяр тарихындагы шундый уникаль вакыйга. 7-8 минут вакыт эчендә бер генә катнашучы бик зур концентрациялы юмор күрсәтү. Менә 7-8 минут эчендә бер атлы юмор бара, кеше туктап тормый, һәм моны башкара бары тик бер кеше. Шуңа күрә аерым алкышларга лаек шушы егетебез. Рамил кеше түгел ул. Дөресен әйтергә кирәк, менә командалар чыгып баскач, балаларны басып торуыннан һәм тышкы кыяфәттән мин күпне өмет итмәгән идем. Бигрәк тә менә түбәтәй киеп чыккач, мин инде мин әйтәм һәр вакытта шушы тапталган тема миллилекне ничектер киемдә күрсәтәләр дә, аннан соң юморны бәлки аның кадәр биреп бетерә алмаслар дип, мин ялгышканмын һәм бу мине бик нык куандыра. Мен дә бер-ике генә сүз әйтеп китәм, Дилияр, афарин. Менә әле Айваз абыем белән сөйләшеп утырабыз да, мин әйтәм, Мамадыштан Ленар бар иде. Бер үзе тамаша күрсәтеп, менә 7-8 минут шулай тамашачыларны терселкетеп тора торган. Шуңа күрә дә уңышлар бик шат, туган көнгә бик матур бүләк булды. Сәхнәдә команда белән чыгыш ясаганда күпкә җиңелрәк. Бер-береңә таянасың, бер-береңә ышанасың һәм эшләве дә җиңел. Берең туктап калса, икенчең алып китә. Бер үзеңә сәхнәне тоту һәм шушы сиңа бирелгән кыска гына вакыт эчендә әле якынча 2-3 секунд сайын халыкның авызын йырдырып, күлдереп тору бу бик авыр әйбер. Һәм моңа бик зур осталык кирәк. Мин беләм дип әйтергә кирәк иде. Үземнән чыгып әйтәм, сәхнәдә эшләгән кеше буларак, сөйләү манераң һәм тышкы кыяфәтеңне бергә кушсак, минем өчен шәхсән динамика да бар, бит. Минем өчен теге беренче татар гапатасы кебек булды бу теге. Копник түбәтәй кигән шундый сөйләү манерасы белән. Бик кызык, зур рәхмәт, уңышлар сиңа. Бик кызыклы образ уйлап чыгардың син. Түбәтәй кигән гопник, андыйны күргән юк иде. Дербышкада барысында беренче тапкыр күрәсең. Дәрвишләр бистәсендә андыйлар бар. Рамил, әйдә, сиңа ничек ошадымы? Миңа бик ошады, молодец. Мин егетләр кебек күп сөйли белмим, мин аларның сүзләренә тулысынча килешәм, тулысынча. Син туйларда да кушыла торган кеше. Кушыла торган кеше. Но мин настолько начар җырлыйм, что ли? Юк инде, юк бит. Стендаптан тоже китмим әле, мин әле башладым гына. Әйдәгез алкышларыбыз. Рәхмәт, чыннан да молодец, афәрин егет, вообще прям. Мин рәхмәт. Чын күңелдән көлеп утырдым. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт, Дилияр, Дилүс улы командасы. Әйдәгез алкышлыйбыз, узатабыз. Рәхмәт. Иң баштан әйткән идем мин әле зал җыелган вакытта, бүгенге уенны әлбәттә ТНВ-дан соң сез YouTube-та да таба аласыз. Кайда дип сорасагыз, беренче дип атала канал. Беренче дип кертәсез, табасыз, әйдә шаярт, бүгенге зур фестиваль. Карагыз, обязательно, ярыймы? Килештекме? Рәхмәт. Дәвам итәбез. Шулай ук дебютантлар, бүгенге дебютантлар бик күп. Тукай районы Иштирәк авыл җирлегеннән Текә кызлар командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда Тукай районының Иштирәк авылыннан килгән команда, Текә кызлар командасы. Исәнмесез? Исәнмесез. Карагыз әле, мин ишеттем, сезнең командада Иштирәк авылы җирлегенең главасы уйный дип, дөресме ул? Дөрес, мин ул. Сез монда нигә килдегез? Тукай районының КВН-да без беренче урын алгач, безгә трактор шандырганнар иде. Ә монда җиңсәк, бәлки агрегатларын да бирерләр. Уңышлар телим сезгә бу эштә дә. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Безнең рәхмәтләребез Тукай муниципаль район башлыгы Фаил Мисбахович Камаевка, шулай ук Иштирәк авыл советы депутаты Демидов Егор Федоровичка да рәхмәт җиткезәсебез килә. Бездән дә аларга рәхмәт. Кызлар, сез әзерме? Әзер. Әйдәгез, алга. Сәлам Казан! Сезнең алда Иштирәктән Текә кызлар командасы. Әйдә шаяртта без беренче тапкыр. Шуңа күрә әйдәгез танышып үтик. Мин Гөлсинә. Ә мин Зәлигә булам. Мин Кристина. Олсун инде Кристина инде. Бу бит синең исем түгел. Эй, безне барбыр Казанда беркем дә белми.
meni tanıştırmıyorsunuz. Әміне бұ, жүрегіңіз яна екен. Тынығыз қысыла екен. Үндәшіңіз. Фельдшер Айлия, yaşasınız kile iken benim mazganı ilemeniz turu ırkıbağa varız. Qarşı olығыз, İştirək жерлігі башлығы Гүлнұра Саубан қызы. Hayırlı kеш ауылдашлар. Ой, Qozonlilar. Men bu Qozon bilan ishtirakning bir ayirmasin ko'rmayman. Shulay uq teshik yo'llar, shulay uq ikki qatli yurtlar, uran to'li itlar. Gulnar opa, bu bir dirbishka. Munda haqli kelgach men отчетымны o'qib ketaman-da. İştirak avul yerligine 3 avul kire. Aның birsi bizning likvidatsiya stadiyasında. Bizning debit bilan kredit çoğuşa, chunki byudjetimiz 2 milyon külmeyler. Prokuraturada küldüler. Вопросик. Gülnar opa, bizge Qozonga kelgach chiqish ko'rsatuv uchun 5 minut qina berdilar. Siz bunda ko'p söylenip turasiz. Sizning uchun tirisham bit endi yoshlar uchun. Yoshlar, nersa borsin avulda yoshlar uchun? Maktab bor, sadik bor, ferma bor. Giroskuter aldım. Biz ul giroskuterda qayda yuriksin? Asfalt bit sizning uy yonindagina solingan. Katok. Yılğanın buzu uzu qata Gülnar opa. Вопросик. Kim barabanın lentasi kesip qaytdı. Rahmet, bek zor rahmet, bek zor. Bu нәрсе buldu indi tağım? Anın kişe malayı tuğanı. Şundan. Gadet boyunca kindegen kesip qayttım. Так, bizning bitali qutlaular da var buğay. Ruslan hanım mümkün mü sizning? Так. Sizga da. Диплом bilan sanksiyasiz shupliklarni top Народный контрольга xabar it konkursunda birinchi o'rin olgan Vaля Kotik bo'laklana. Мунсадасина. Фотография bizning. Rahmat, bek zo'r. Var balaqay. Ruslan сөйлешingencha. Budjetga qarab qo'yaqni so'zamiz. Vaля Kotikni avulda qutlab bo'lmaydimi? Ani kim ishtirakka kiritsin? Stukash. Tak, qizlar, matur etib chiqish yasag'iz. Men tigindan sizni kuzatib turashaqman. Yura. Нәрсе qo'yarga ekan, нәрсе qo'yarga ekan, нәрсе qo'yarga. Men topdim. Bana sıra bulgan hal. Doktor işlepsin darı şunu temsiz ol. Bu bir darı bu bir sizin abiyet. Şuşada buldu mu çıkışınız? Şuşu mu sizin şayaru? Mine ol malades felşer. Tırışa, nersedir kursete. Balakayım. Bulmayı bir gelebeydeniz. Başlayız mı? Başlayız! Самообложение ақша жергашып
берер. Kızlar, мен, наверное, кетермін. Журины мойлап мінем әлі. Gülnar apa, bu yıl uğurdaki bilesiz misin? Бүлінгеніңді ұндалсу. Балам келелі ерден етемеңін. Теріс түгірге шақырмай мәйде тұтып тұр. Еттак, Линария, сіз қыз бала, сізге қуанат. Тағын бірні берем әлі прямо шап кетті бұғай. Суырырсың тәмінер, емі? Так, әбірей. Сізді көргешін шәптір бұт бейлесі келіп кетті. Меғын әсіз. Рамил, сіздің жүрші да блогер екеніңізді білдік. Сізге бұт мүш керек, шоңа көре үрдек бұты сізге. Жәуі табай. Yok, valla sizin tuğan gün dediler kişide. Bilmedik, конечно. Ну, tuğan günge, şuna böyle gitseler vahşi köngülleyindi olay mı? Sizge şunası. Аңа еще комплектта дамкрада да бар ya, Мәгіз. Дамкрад. Гулешка, ең маңызды, ең йымшақ, ең тәмлі жерін кімге бересің? Ең тәмлі жері Айвазға. Қысып қана отырсын. Gülnar apa, tuşu kimge bulay? Tuşu өзі бізге. Şef! Шығышыбыздың озағында нәрсе етесі келе. Тұқай районның кішкенегіне ауылынан, Нижнекамск нефтехим суларын, хауаларын, Данекінің хауасын иснеп, химишкі суын ішіп үскен, нығыған қызларының әйді шаят сәхнесінде басып тұру. Біздің зор қазаныш. Біз мұның білен бик бәхітлілер. Қызлар, менің служебный машина келіп жетті, қойтабыз. Gülnar apa, biz bit машинаға сыйы бітмейбіз. Сен бит гироскутерда жүрісім келді дегенің орттан қойдырсың әлі. Сіздің үшін іштіректен Теке Қызлар командасы! Меңа сөз де ну, кәне. Супер, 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 молодцы! Міне, көресіз мі шона нешлеті? Міне, зор рахмат қыздар, күштенешіңіз үшін еме, но шулайда әйтесі келген сөз шул. Молодцы, афарин, міне, ауыл қызлары барсынан да уздырасыз. Міне шулай болыңыз, ярайма. Келешекте де ұңышлар, бик шат, шығышыңыз нық ұшады. Ат дұшы. Ойбас, қысып отырасың мөлі сөйлейсің мі? Мен енді берген бөлекні шыннан да қысып отырырмын деген едім, әмәләкін әйтесім келе. Бұл ұшырақта қызларының главарлары турында. Міне көрініп тұра, шыннан да барысында ұйыштырып келген. Бұл бит, әлі ұйыштыру іші, енді ярты оңыш, ярты жеңу. Әмі анда да бар-бір ауыл жерлік башлық екен өзінің көрсеткен қызларға кішкене жилетиклар ләккен. Главарға шулық материалдан тағын 4 кішілік жилет. Міне қоя кете бюджет. Қызлар молодцы, сіздің юмор яқшы, мен ғыммен біз күткеннен де яқшы шығыш жасадыңыз. Оңышлар сізге. Әбірей, ғафайтыңыз сұрау, сіз дұрыстан да ауыл жерлігі башлығы ма? 6 ел енді ештірек ауыл жерлігі башлығы.
башлыгы. Чынлап. Чыннан. Білесіңмі? Нәрсе айтып, тоғын нәрсе айтып қоясың. Бұл үрдекіні өзі ясый. Шыпшыннан тігі сатып алынған түгел. Ғадәттә авыл жерлігі башлықлары бетінде алар біраз ғана хавалырақ бұла. Бізге аңды жерлерге барырға ярамай, бізге бұл айтырға ярамай, тігілі айтырға ярамай деген ендір бір өзлерін түрелер білен бір ретке қоятырған ғадәтлері бар ауыл жерлігі башлығының. Сізге қарата, сіздің тарафтан міне сәхнеде шошылай шаярып, ойнап, һәм өзіңіздің актерлық ұсталығыңызны тиіші дәрежеде көрсеткеніңізден шығып, қазір ауыл жерлігі башлықларына екінші түрлі қараш башланды. Менде зор рахмет. Әр вақытта да шындай болып қалыңыз. Меңа қалса, мындай ауыл жерлігі башлықлары білән ауыллар да гүрлейдір деп ойлаймын. Зор рахмет. Командаңыз да алға таба гүрлеп барсын. Ярай ма? Оңышлар тілеймін сізге. Шап болды. Рахмет. Жюри ағзаларына іштерек қызлары. Тіке қызлар. Тіке болды бейт. Әйдегі солғышлайбыз. Ұзатамыз. Зор рахмет. Тамамлайлар Шаллы шәһәренең 4-нче мәктәп укучылары, авыл малайлары һәм кызы каршы алыгыз. Минем янымда Яр Шаллыдан 4-нче мәктәптән килгән авыл егетләре һәм кызы командасы. Сәлам сезгә. Карагыз әле, минем бер генә сорау. Ник сез милли киемнән киенеп килдегез? Чөнки без булдырабыз. Молодцы, молодцы. Әйдәгез, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Яр Шаллы шәһәренең мәгариф идарәсе җитәкчесенә Хуҗин Рөстәм Ниязулына. Яр Шаллы шәһәренең 4-нче гомуми белем бирү мәктәбенең директоры Асайнов Айрат Абдулхай улы һәм чыгарылыш укучысы Садриев Азат Рөстәм улы. Әлбәттә инде авыл малайлары һәм кызы командасының җитәкчесе Хусаин Нәҗия Габдулла кызына, залда утыручы барлык әйтәйнләргә, туганнарыбызга, барлык тамашачыга белдерәсебез килә. Ни дителәкләр сезгә? Уңышлар, тик уңышлар. Алга! Мәтрүшкә, Ләүкә, Җиңгәшәй. Борчылмагыз. Борчылмагыз. Без зәябиләре түгел, авыл малайлары. Һәм кызы. Біз барбыз да төрле районнардан. Әйдәгез, танышып китик. Менә безнең Алмаз. Син кайдан әле? Балык бистәсендә. Сизелә, брат. Сәйер, кыш көне килергә тиеш түгел иде. Мәриям, син кайдан? Минзәләдән. Бу бит дигәнәй. Минералка. Газы чыга. Айнур безнең Актаныштан. Аның бүтән җирдә дә связьлары бар. Ул нәрсә генә булса да Актаныш УВД начальнигына шалтырата. Алло. Алло. Сәлам. Сәлам, кем әле бу? Хәлләр әйбәт? Әйбәт, әйбәт, кем әле бу? Барсы тәртипме? Тәртип, кем әле бу ди? Ярар. Иртәгә шушы вакытта шалтыратырмы? Шалтыратам инде мин сиңа. Табам мин сине урру. Ринас, син кайдан? Тыңла. Кайткан чакта сарман буйларына зур кольцога җитә машина. Борылышта ментлар басып тора, борылганда китәм Шаллыга. Аңладыгызмы соң инде? Әйе, Апастан. Сәлам бирде. Бүген Марим Халилович әйтте. Синең яшьләрең җиңәчәк диде. Ахача жюри белә. Халык беләме соң? Хәзер белә.
Минзәләдәге отдел культура җитәкчесе Фаяз Гумарыч. Бума? Минзәләдә нинди культура шундый җитәкчесе инде. Сездә Минзәлә прокурор номеры юкмы? Я. Башлыйбызмы? Башлыйбыз! Күз алдына китерегез, рэпер Шакурга Тукай килгән. Өстәлдә сөт 2,5. Мин сине сагынам. Опять. Рәхмәт, Тукай. Кышлар кайта Себердән. Әминидән Себерәм. Аңламадың, что ли? Яш гаилә яй итәргә китте. Әйне карарга әби белән бабай калды. Күрдем мин сине хайванчы кайда? Әйдә ама уттыртәбез. Нинди уттыртәбез? Үне яндырасың бе? Чыктым. Алайса әйдә теге Колорадский агу сибик. Нинди Колорадский агу? Сиптің инде жай көне. Авылда бер кеше дә калмады. Хәзер икәү генә яшибез. Чыктым мин син. Әнисе, катты бугай. Ага. По вашему запросу «Кат и бугай» ничего не найдено. Карчык, шалтырат муллага. Мине шкертергә кирәк. Хәзер. Һәрбер авыл концертында шундый оста гармунчылар була. Әйдәгез, шул бер концертны карап үтик. Җырлыйк әле, җырлап ачыла күңел. Фаяз абый уйнаганда җырламый мөмкин түгел. Каршы алыгыз сезнең өчен баянда Фаяз Гумарыч, җырлый Нурзәдә. Нурзәдә җаным, мин әйткәч син башлыйсың. Хәзер. Нурзидушка, эләкмәдем бит. Әйдә я. Яңадан. Агидел буенда җәяү йөрисем килә. Сөям икән, сөймим икән, шуны беләсем килә. Сөям икән, сөймим икән, шуны беләсем килә. Ох, Нурзәдә, җенсин, урраган. Мин шундый. Bütün сокларымны сыгып бетерде. Миңа әле 5-6 кеше җырлатасы бар. Ничек җырлатып бетерим микән? Ох, бомба син. Борчылмагыз. Мә. Ой, рәхмәт. Гомерем буе көттем шушы сөюне. Мә. Мин хыялланган баянис ниһаят табылды. Татарстанның атказан артисты Нурзәдә. Минзәлә отдел культурасыннан махсус бүлек. Рәхмәт. Сугына чыгып тора микән, Аллага шөкер. Рәхмәт бик зур. У аппарата. Результатлар инде. Шиндезме? Жиңдилер.
Сіз тек мұнда босып тұрасыз. Соғылашабыз? Общий, у аппарата. Шығышымыздың ақырында шуны әйтәсібіз келе. Ауыл малайлары болғанда татар юмыры яшәді, яши. Нәтижелер, әлбәттә, кім елмая, кім күлі, кім мұңсу, барысы да күлі. Барлық жюри әгзалары да күлі тұрған смайлыны көтерділер. Менә бу алтын ташны югалтмагыз. Ол киләчәктә халық артисты була алырлык җегет. Бик зур рәхмәт, шәп булды. Әмірі, шолы хәл, мен келіп кіргәш, менің білән көрішті де, сен мені танойсың дей. Танымын деп айта алмайм, мен таныймны исеміңді білмейм. Әмір, гіл шушылай болып қалыямы? Үсмә. Раха, мен ойлап отырам. Москва слезам не верит деген кинофильм бар бит. Он же Гога, он же Гоша, он же Амир, он же Фаяз Умарович, он же Валя Котик Мензелинский в авторитетных кругах. Бу егеткә энергияны, көчне, әлбәттә аның командасы биреп тора. Шуңа күрә менә шушы берлек, шушы дуслык, шушы туганлык сезне тагы да зур уңышларга үрләргә илтсен. Браво! Егетләр, кызлар, сезгә уңышлар, шуннан да алга таба эшләргә, менә шушы көчне һәм юморны югалтмагыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, Рамил, рәхмәт. Авыл малайлары һәм кызы, алкышлар 4-нче мәктәп, яр, шаллы. И хәзер барлык командаларны беренче уенда катнашкан барлык 6 команданы да чакырам сәхнәгә. Алкышлар белән каршы алыгыз. Әйдәгез жюри әгъзаларының фикерләрен тыңлап китик. Рамил Закир, әйдәгез. Минем иң беренче чиратта әйдәгез әле командалар менә шушы алкышларны килгән кешеләргә, тамашачыларга бүләк итик әле. Шуннан да тамашачы бит инде ул. Дирбиш районыннан курыкмаган. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Инде командалар, сез вообще молодцы. Мин дөресен генә әйткәндә, менә монда утырганда беренче уен бит инде, беренче фестиваль, моның хәтле кызык булыр дип уйламаган идем. Шуннан да беренче командадан алып соңгысына кадәр менә шундый, мин үз әйткәнемчә, үзем бик лояль теге, смешливый кеше, тиз көлә торган кеше, миңа теге бармак күрсәтсәң дә көләсең. Эй, кызык син. Шуңа күрә командалар, сезгә бик зур рәхмәт, бик шәп уен булды. Һәрбер команданың да үзенчәлеге бар, үзенең актерлары булсын, ниндидер теге изюминка булсынмы. Шуңа күрә сезгә алдагы уеннарда, сезонда кемнәрләкми, сезгә уңышлар телим. Алга таба эшләргә һәм инде энергиягызны, дәртегезне югалтмаска. Бик зур рәхмәт сезгә уен өчен. Рәхмәт, Рамил. Линария Муслимова. Шуннан да бик шундый ихлас уен булды. Һәм бу шундый яхшы һәм бик дәрәҗәле старт. Мин шулай ук рәхмәтне редакторларга да әйтәсем килә. Шуннан да елдан-ел әлеге уенның дәрәҗәсе дә күтәрелә, киңәя һәм тагын да районнарны күбрәк тартырга, җәлеп итәргә шундый бераз теләктә каласым килә. Уен өчен бүген зур рәхмәт. Рәхмәт, Линария. Хәбриев. Зур рәхмәт, мин бу әйдә шаярт бәйгеләрне сирәгеләгән инде әлбәттә. Бик кирәк булмый, я вакыт булмый, я җай туры килми дигәндәй. Һәм менә дөрестән дә бүгенге шушы ярышка, шушы бәйгегә килеп утырып, мин рәхәтләнеп ял итеп кайтып китәм. Рамил әйтмешләй, һәрбер команда уникаль, һәрбер команда үзенчәлекле, һәрберсенең үзенә күрә, үзенә генә хас юмор стиле бар. Кешене, дөресрәге, залдагы тамашачыны сәхнәгә чыгып көлдерә алу, көлдерә белү ул иң авыр хезмәтләрнең берсе. Шуңа күрә әлеге хезмәтне һәрбер команда бүген миңа калса 100%-ка үтәде.
Киләчәктә дә шушы дәрәҗәне төшермичә, югалтмыйча, алга таба эшләргә һәм тагы да югарырак үрләр яуларга насыйп булсын. Зур рәхмәт. Амин. Рәхмәт әбри. Жәвид Шакиров. Жәвид абый. Әйдәгез, сезгә сүз. Хөрмәтле уенчылар, алып баручылар, оештыручылар һәм хөрмәтле тамашачылар, зур итеп рәхмәт. Менә шушындай командаларны бер сәхнәдә күрү, ул зур шатлык, зур куаныч. Димәк, юморның киләчәге бар. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә жюри әгъзалары белән шушы конкурска, фестивальгә менә кирәп утырыр алдыннан сөйләшү булды. Чыннан да быел командалар ничегрәк булыр икән, азрак яшьләр инде, балалар, мәктәп балалары да бар. Дигәч, әдрәк шикләнебрәк караган идек, әмма дә ләкин җәмәгать бүген менә шушы балаларны кайсы бер күпме сәхнәләрдә чыгыш ясаган командаларда уздырып җибәрделәр. Бунысы зур куаныч. Мин сезгә уңышлар телим. Сәхнәне яратасыз. Ямсыз булудан курыкмыйсыз. Менә шунысы куанычлы, шунысы рәхәт. Тыңларга менә мин дә рәхәтләнеп бүген коллегалар белән ял итеп, үземә заряд, энергия алып кайтып китәм. Уңышлар сезгә, исән сау булыгыз. Рәхмәт Җавид абый. Айваз Садыров. Монда бит инде безнең басып тора 6 команда, һәм шу 6 команданың 5-се яңа команда, әйме? Бер генә дембелләр дип әйтәйек, димме? Бу очракта шуңа игътибар иттем, мин һәрбер команданың бар үзенчәлекле бер герой, әйме? Гадәттә ничек команда керә һәм уен барышында бер герой барлыкка килә, ул герой сезон буе үсә. Менә шушы яңа командаларның уңышы зур уңышы шунда, беренче уенда ук, беренче таныштыруда ук без һәрбер команданың шушы геройларын инде исемләп беләбез. Ул да булсын Азатик, ул да булсын менә Дилияр, ул да булсын фельдшер Алия, ул да булсын безнең Валя Котик, Фаяз Гумарович, әйме? Шуңа күрә инде бу зур күрсәткеч. Беренче уенда ук шушындый мемга әйләнеп әйләнгән геройларны жюри һәм халык истә калдыру. Зур фестиваль, гран-при кемгә китә? Динария, әйдә, Иван. Шуннан да монда фикер яңгыраган иде. Сәхнәдә ничәдер кеше булса, син аңа таяна аласың. Кайсыдыр вакытны шиктер концентрацияны җибәреп торсаң да, аны без сизмибез дип әйме. Шуннан да бүген шундый без инде бераз стендап юнәлешенә кирип киттек бит инде. Һәм ул безгә ошый, һәм безгә якын. Шуннан да 15 минутка якын үз игътибарын 1 секундка да төшермичә, югалтмыйча Дилияр тотты. Куба! Дилюзула! Алкышлар, котлыйбыз! Әйе, дуслар, менә шундый нәтиҗәләр, кем китә, кем кала? Беркем дә китми. Менә без жюри әгъзалары киңәшләшеп алдык. Халык методы, шуңа күрә без бер командада да төшереп калдырмаска булдык. Сез ризамы, юкмы? Зал ризамы? Яры дуслар, зур рәхмәт жюри әгъзаларына, зур рәхмәт сезгә, тамашачы, телевизор караучыларга, зур рәхмәт командаларга. Моның белән зур фестивальнең беренче уены тәмам, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!